Саламатсызбы, дуслар? Шоу без тапшыруын башлап җибәрәбез. Бүген тапшыруның алып баручысы мин Гөлнар Сәфәрова һәм күреп торасыз безнең кайда икәнлегебезне. Исәнме Мәскәү? Мәскәү безне каршы ал. Бүген биредә, әлеге шәһәрдә Кремль дәүләт сараеның концертлар залында Татар җыры фестиваленең 5 еллык юбилей гала концерты узачак. Әлеге концертта катнашырга дип без татар эстрадасының иң күркәм танылган затлы җырчыларын җыеп туплап алып килдек. Араларында метрлар Хания Фәрхи, Айдар Галимов, Салават Фәтхетдинов, Гүзәл Уразова, Раяз Фасыхов һәм башкалар да бар. Һәм инде әлбәттә тагын бик күп танылган җырчыларны сез бер сәхнәдә күрә алачаксыз. Һәм әлеге гала концерттан видеорепортаж бары тик безнең тапшыруда гына. Шулай ук махсус кунак буларак безнең фестивалебездә Голос балалар проекты финалисты Сәйдә Мөхәммәтҗанова да чыгыш ясаячак. Инде барысы турында без концертлар залына кергәчләшербез. Әлегә әйдәгез әзрәк кенә Мәскәүне күзәтик. Бүген 11 апрель һәм без Кремль дәүләт сараеның концертлар залында. Мәскәүдә быел Татар җыры фестивале инде 5нче тапкыр узачак. Бүген без сезнең гример бүлмәләренә дә алып керербез һәм инде җырчылардан интервьюлар да алырбыз. Тик менә минем вакытым инде чыгып бара һәм кем? Фирдус тукталыр. Сәлам. Исәнмесез? Хәлләрең? Әйбәт. Син ничәнче тапкыр чыгыш ясыйсың Татар җырында? Бөтенсен куш. Уфаны да куш, Мәскәүне дә куш, Казанны да куш. Унау. Тәҗрибә бар. Фирдус тот микрофонны, бар гример бүлмәләренә, ә мин сәхнәгә чыгам. Гөлназ мен киенмәгән дә бит әле, җулмаган, кырынмаган. Хәзер киенерсең, җуынырсың. Нәрсә булды инде? Исәнмесез, телевизор караучылар, сезнең белән шоу без тапшыруын алып бара. Мин Фирдус Темаев, мин бүген чыгыш ясарга тиеш. Киттек. Без хәзер килеп керәбез иң беренче бүлмәгә. Монда безнең егетләр утыра. Карагыз, нәрсә эшләп утырганнар. Килегез. Раяз. Менә Филис дустым, менә нәрсә белән килдең, нәрсәләргә утырып килдең, ышып килдеңме, утырып килдеңме, кичә кая идең, нәрсәләр ашадың, барсын да сөйлә әле безгә. Кичә Айгөл Сагынбаеваның концерты булды Уфада. Менә шунда катнашып, инде бүген сәгать иртән 4-тә торып, Татар җыры дигәч инде әлбәттә Мәскәүгә килеп җиттек. Самолетта әзрәк селкетеп тә алды, бераз борчылып та алдым. Фәнавай, менә ничек килеп җиттегез, нәрсә белән килдегез? Самолет белән 2 сәгатьтә килеп җиттек Уфадан. Аллага шөкер. Куркытмыймы? Юк, хәзер курыкмыйм инде мин. Яшь чакта куркалар инде. Иркә, кәефләп. Яхшы. Илназ дустым, кая барасың? Шундый матур стильный киенгәнсең. Менә киттем носки изләргә, кара носки өйдә калган, менә шундый серия гына бар. Шуңа күрә. Кара носки миндә бар. Менә синдән алырмын әле. Ярар. Хәзер концерт башланды. Мин үзем дә каушый башладым. Ашадым, эчтем, тамак тук. Хәмдүн апа. Нәрсә хәлләрең? Валлага шөкер. Хәмдүн апа, менә бер генә сорыйм әле. Сиңа кайсы тормыш ошый? Сәхнә алдындагымы, сәхнә артындагымы? Сәхнәдә дә ошый, сәхнә артында да ошый, төрле вакытлар була. Сәхнә артында кайнап торабыз инде, сәхнәгә чыгарга хәзерләнәбез. Иң теге әйтергә кирәк, иҗади тормыш бара бит инде анда. Бөтенебез дулкынланабыз, ничектер яхшы чыгарга, чыгыш ясарга тырышабыз үзебезчә. Менә шушындый зур концерт программалары булган вакытта бөтен артистлар җыела, миңа шул бик ошый. Unutkansındır seni bunda
Бүгінгі тілектер бүтін Алла берса ұйыштырушыларға һәм чыгыш ясаучыларға әйбәткенә қойылған мақсатларына ерішіп, әйбәткенә эшләп чыгарга Алла берса сүйенеп, без булдырдык. Аллага шөкер, монсы да узып китте дип, менә ул Мәскәүдә 5нче юбилей фестивале булса, гомумән татар җырының 15нче юбилей фестивале узды. Нинди җырыңны җырлыйсың? Быел Казанда лауреат булган җыр, яратам. Яратам. Киләчәктә планнар? Планнар, шул яңа җырлар, клиплар, нинди планнар, иҗат буенча? Ярар. Идея хәлләр ничек? Аллага шөкер, бик әйбәт. Бәбине сагындың? Сагындыра инде мин. Уже сагындың? Конечно. Ярар, Ландыш, вакытыңа торыйм, пока. Сырама хәлләремне диеп җырлый Алсу Әбелханова. Әйдәт синде, сездә. Ой, sıramağız хәлләремне. Ай, хәлләреңне сорап алайм әле. Алсу. Кайфлар. Кайфларым әйбәт, шуңа карамастан бик дулкынландым. Нигә? Нигә? Чөнки Кремль залы бит инде беренче мәртәбә чыгыш, шушы зур, матур, танылган залда һәм бераз моңсуланып та алдым, чөнки җырым шундый. Менә яшь егетләр белән кәртәсе күп торасың, кәйфләр ничек кирәк? Бу яшь егетләр тәртипсезләнмиме, начар сүзләр сөйләмиме, сиңа авыр сүзләр әйтмиләрме? Юк, Аллага шөкер, җегетләр бик тәртипле. Аларның теге җырлавыгы түгел, үзләренең тәртипләрдә. Аллага шөкер, шул алар белән мин картойна батырмасым, алып башымны җүләргә кишегә салып. Шусын әйтәм, менә дөрес әйттең, 30 ел сахнада, инде без инде күптән сахнадагы һәм күптән шушы гастрольдә йөрүче кешеләр күпне күргән, күпне кичергән ди, теге җырдагы шикелле. Әмма менә шунысы гына начар, Фирдус. Элекке без артистлар белән җыелышып акцага уйнадырык. Хәзер нәрсә мишәйтә? Хәзер бит инде киресенчә акча вакыты бит. Әллә кризис заманы, әллә артистлар шунда инде бөлеп беткәннәр. Акчага чарса күргән юк. Элек без менә шунда өстәл тулы була торган акца, шул акцаны инде калтыры кем алыр икән дип уйнадырык. Бүген күңелле, бүген бездә бәйрәм. Вәсилә апага кирегән, ничек ятам икән Вәсилә апа? Туган як, Башкортстанга кайтам мин, туган як. Привет. Вәсилә апа, хәлләрең ничек? Әйбәт кенә, Аллага шөкер. Сез шундый шибәр. Бигрәк тә хәлләр әйбәтләнде. Сез шундый шибәр, шундый матур. Кычалап кына торасы киләсез. Син әкреңдә. Шулай. Ирем караса. Телевизордан. Ансы караса. Ondan soң теләсәң нишләгез, анда минем эшем юк. Вәсилә ханым. Хәлләр әйбәт. Вәсилә ханым чыгуга туган якны менә ишетеп кенә калдым. Шундый матур кабул иттеләр. Әйе, Мәскәү халкы бигрәк җылы, бигрәк дәртле, бигрәк яхшы кабул иттеләр, миңа да ошады. Ул һәр вакытта да монда килгәндә Мәскәү халкы сагынадыр инде татар моңнарыбызны.
dostum. Dostum нәрсе хәлләр? Нәрсе хәлләр, брат? Как карап торайын, кара. Асафовый. Кил әле, кил әле, кил. Нәрсе карап торасың? Акбар, ска, карап торам. Прямай. Менә күрдегез? Менә сез күрдегезме? Асафовый монда репетиция ясарына хоккей карап тора. Репетиция ясадың инде. Ничек хәлләр? Аллага шөкер. Ярар, сине күптән күргән юк. Не, сүндер әле. Сүндер. Аннары монда бит күрәсең бит. Шундый кеше алып баручы. Илсафовый. Senin büyük motor bayıl klibin çıktı. Tukta poyuz mu? Бәхет тукталышы. Бәхет тукталышы поезд турында, поезд турында. Мен ул жарга бик гашык булдым. Аның өчен ки мин кичкенә вакытта әти яни һәр вакытта да без эшәвендә барайык Шиләбегә поездда. Мәшә поезд Шиләбе юллары искә төште әтиме. Син анале ягышмасам Уфада төшергәнсең ахыры. Уфада чирелде клип. Бүгенге җырлыйсы җырың шушы җырмы? Бүгенгесе ул җыр түгел, әле менә Мәскәү тамашачысы оештыручылар күзлегеннән караганда ул җырга әле кирип бетмәгән. Шуңа күрә элек инде күптәнге инде легендар үлмәс, сүнмәс хит әбиләр шуагы җырлый бүгендә. Тәки шул әбиләрдән чыгаламадың, Исавовый. Эх, сіз матур кызлары ник шаяртасыз дип. Асафовый, менә шы җырыгыз. Менә нинди генә җырлар җырласыннар, ул җырыгыз, менә ул җырыгыз. Яшь җегетләр бигрәк туй дисезме, юбилей дисезме, танышумы, никахмы, ул җырсыз үтми. Шуннан да ул менә ничектер сез аны шундый итеп матур башкарасыз. Сезнең каршыгызда Татарстан халык артисты Асафовый Валиев. Менә Асафовый һәр вакытта да сез мин сезне ничек 20 ел күргәнем шулай матур шибәр. Сез бүгенге көндә дә үзгәрмисез, картаймысыз. Моның сыры нәрсәдә? Сыры инде нәрсә дип әйтим. Беренчедә менә шул гел матур кызлар турында җырлап йөрибез бит инде. Яшь кызларга карап ул үзе шулай дулкынланып җырлагач, эх, сез матур кызлар дип җырлаганда, җырлаган сайын клеткалар яшәрә кебек тоела инде. Бу җырчыннан да искерми дә ул, һәр вакыт аны мәҗлесләрдә дә, урамда да җырлыйлар, бәйрәмнәрдә дә җырлыйлар. Мин аны җырламасам концертларымда сорап җырлаталар дигәндәй. Шуңа күрә ул җыр яши һаманда. Чөнки кызлар яши безнең, татар кызлары безнең матур, бик матурлар, сибәрләр. Шуңа күрә егетләрнең җырчы булмаган егетләрнең дә бу җыр репертуарыннан төшми, чөнки алар матур кызларга һәр вакыт багышлап җырлый. Шуларга әйтеп, эх, сез дип җырлыйлар. Син булмасаң, янна сине күренмәслек, ут ялгырда, белмим уйлар идем микәндем хакында. Ышанмаста илем хәтта мәңге сүнмәс хисларына, әле син ышаным юлларында. Ышанмаста илем хәтта мәңге сүнмәс хисларына, әле син ышаным юлларында. Костюмга келгенде, Раяз жинанда сіз сен костюмдарын махсус тектіресіңме, заказ айтасың? Әлбәттә, инде махсус тектерәбез, ул инде образ ничектер тотабы. Чөнки хәзер сәхнәгә офис киеме киеп чыга башладылар. Шуңа күрә мин инде искә төшереп, что сәхнә ул зәвыклы, урын барбыр сәхнә турында уйлаганда барбыр ничектер аерылып тора тиеш. Менә урамда йөргән кием белән хәзер әлбәттә. Бу миңа тиртерәсең. Урамда йөргән кием белән сәхнә кием аерыла тиеш. Но бар әлбәттә Европа стилендә, әгәр дә без Европа стилендә эшләсәк, әлбәттә шулай булыр. Безнең менталитет, итәгатьлек дигән төшенчәлекләр калырга тиеш татар җырында һәм татар артистларында. Бу минем генә фикер.
Biz barabız. Min артым белән барам. Мин артта сизәм, минем артта Башкортстаннан килгән кунак, минем яраткан, мин аның гәҗитенә гашыйк булган Гүзәл Әхмәтова. Сау булыгыз аккаеннар, Гүзәл. Все хорошо, спасибо. Менә һәр вакытта шундай. Спасибо. До свидания. Һәр вакытта. Ой, исәнмез. Дустым, нәрсә хәлләрең? Ныгайбат. Ничек килеп җиттең? Очып килеп җиттек инде без. Самолет? Самолет. Баяң җиткән? Yok, biz менә автобус белән килдек барыбыз. Нигә син самолет белән йөрисең? Бездә автобус юк, шуңа самолет белән. Уфадан Мәскәүгә автобус йөрмиме? Йөрмидер ул. Самолет белән тизрәк. Бүгенге җырың? Сау, Дөрес. сау булыгыз аккаеннар. Бер генә җырмыни? Бер генә. Мин сине 10 җырлатырым. Берне генә җырлыйбыз да очып та китәбез тагын. Ярар. Каушыйсың? Юк, каушамыйм. Ник? 2 яшьтән сәхнәдә мин каушаулыгым хәзер инде үткән давным-давно дип әйтәм. Шулаймы? Әйе. Закир абый, менә бер генә сорау. Мин инде Мишар булгач бик җитди сораулар биргә яратам. Мин кыю сорауларны яратам, кыю журналистларны яратам. Шулаймы? Менә барыбызга да беләбез, сез бүгенге көндә бик көчле һәм көчле йөрәкле, көчле җырчы икәнен. Сез менә үзегез сизәсезме район сәхнәсе белән, башка шәһәр сәхнәсе белән Кремль сәхнәсен? Монда авыры башкачамы? Барыбер менә сизүлек бармы, юкмы? Тамашачыны тоемлау әлбәттә бар. Мин сәхнәгә чыкканда мин аның сулышыннан тоям. Чөнки мин җырлаган вакытта күпмедер энергия бирәсең бит инде. Энергия алмаш бара. Менә халык белән сәхнә арасында менә шушындый гаҗәеп бер энергетика барлыкка килә. Менә сәхнәдә торучы җырчы бирелеп үзенең эшен җиренә җиткереп башкарса, ул кайтаваз шикелле килә менә шушы энергия. Тамашачының кул чабуларыннан мин чама белән, бәлки син ышанмассың, бәлки гаҗәпләнерсең. Мин тамашачының кул чабуының авазынан, яңгырашыннан чама белән залда күпме кеше икәнен билгеләй алам. Эштәге кичерешләр. Ничек дип әйтәсең? Горурлык хисе беренчедән, ул Кремль залы бит инде 6000 тамашачы, ул үзе чыгып бассаң гына да дулкынландыра. Залга, буш залга чыгып барасаң да, зал тулы тамашачы шулай булганда, алар арасында чыгыш ясау, алар каршында бөтен татар эстрадасының йолдызлары белән берлектә әлбәттә бары тик бәхет, шатлык хисләре генә тудыра. Көріп тұрам, сезіп тұрам, Айдар абай кауышай, сулар гына шеп әрей. Айдар абай, неше келіп жеттегіз? Неше келіп жеттім? Самолет білән келіп жеттім. Самолет білән келдіңіз? Ардығыз? Жоқ. Кейфлер әйбет? Қайыр қорайбызын, шыққаш. Шыққаш? Сыңғарада мәне шыннан да мен көрдім сіздің ұлы қызығыз білән бик матур шығыш жасағаныңызны, әлі елғышмасам клипта түсірдіңіз ақыры? Түсірдік. Яңылышасың, ұлы қыз түгіл, ұртанчы қызым менім. Ұртанчы қызыңыз міне? Нешіктер? Ұлы қызым менім енді күйеуде, ұлы қызым залда отыра, концерт қора. Бүгін? Бүгін. Ой, шаққат малы. Мәне шығышыңызны келешекте қоя көрерге бола? Әлі Айгеза менім 11-ші классны тамамлай. Бик жауаплы вақыт, әлі аны жырлар белән, дуэтлар белән, клиплар белән аның игътибарын бик шиткә җибәрәсе килми укудан. Шуңа күрә укуны бетерсен әле, аннан күз күрер. Шулай итеп, бүгінгі Кремльдә узган татар җыры концерты шаугыры килеп, ахырына якынлашып бара. 5 жыл юбилей белән беренчедән чын йөрәктән тәбрик итәм. Чөнки шуннан да Мәскәүдә 5 жыл татар җыры гөрләп бара. Бүгенге юбилей шуннан да Кремльдә булды. Мин дә үземнең шу тапшыруны алып бару бәхетенә ирештем. Мин дә бәхетле кеше дип саныйм үземне. Шуңа күрә киләсе очрашулар кадәр сау булыгыз.